Уважаемые дамы и господа, дорогие друзья, всем участникам второго международного телевизионного фестиваля «Жиде Йолдыз» вручаются именные дипломы. Друзья, мы с вами не прощаемся. Мы говорим до встречи на следующем празднике «Жиде Йолдыз 2008». Атарлар, сылап яшамик, жырлап яшик. Очрашуыбызның җылысы йөрәкләребездә мәңге яшәсен. Фестиваль матур традициягә әверелсен. Без сезне яратабыз, бергә булыйк, бердәм булыйк. Жиде Йолдыз халыкара татар җыры 2-нче телевизион фестивале шуның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Җыр моң сөюче мөхтәрәм тамашачыларыбыз, киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Sağ olunuz.